Сәлам, малайлар һәм кызлар, сезнең белән мин Айваз Садыров һәм беләсезме, сезгә дә, миңа да менә шундый форматта сөйләшүләр, төрле темаларга фикер алышулар ошап китте. Бу турыда мин сездән килгән комментарийлар директка язылган хәбәрләрдән чыгып нәтиҗә ясыйм һәм әлеге сөйләшүләрне үзенә күрә бер системалаштырып, блог яисә рубрика дип әйтик форматында чыгарып барырга булдым. Актуаль темалар, кызлар, егетләр, гомумән кешеләр һәм аларның җәмгыятьтә үз-үзен тотышы һәм башка темалар турында мин үз фикерләремне, үз күзәтүләремне җиткереп барырмын. Бу юлы алдан ышандырганча егетләр, дөресрәге аларның аерым бер категориясе турында сөйләшербез. Видео ахырында сезне бер кызыклы конкурста көтә. Иптәшләр, игътибар, әлеге видео аерым бер кешегә, шәхескә юнәлдерелмәгән. Мин ясаган фикерләр шулай ук гомумиләштерелеп әйтелми. Мин бары конкрет бер категория ир-егетләр турында үз уйларымны белдерәм. Бүгенге тема кызлар акчасына яшәгән егетләр. Икенче төрле альфонслар дисәк тә була. Алар бар булган, бүгенге капиталистик дөнья уйлап тапкан гына күренеш түгел бу. Хатын-кыз акчасына яшәгән, хатын-кыз акчасы өчен яшәгән ирләр борынгыдан билгеле. Безнең җәмгыятьтә хатын-кыз өчен ират түләү норма санала. Бу позиция белән ике якта килешә, икесе дә канәгать. Моңа тарихи да, табигый да аңлатма бар. Иратның атамасы да аның көчле зат. Һәм ул көчле затларга хас сыйфатларга ия булырга тиеш. Яклаучы, саклаучы, табучы һәм үз янындагылар өчен җавап бирүче. Шушы сыйфатларны саклап, чын ир-ат булып яшисе генә бит. Кызганыч, безнең кайберәүләребез гомумән башка төрле юллар эзли. Бу система кайда сбой биргән соң һәм кайда рольләр алмашкан. Әлеге мәсьәләне мин үзем берничә сәбәп аша аңлыйм. Беренчесе җиңеллек һәм ялкаулык. Артык кымшанмыйча, үз өстеңә артык җаваплылык аласы килмичә яшәргә теләүчеләр яшерен батырын түгел безнең арабызда бик күп. Кайберәүләр үз өстендә эшли, тырыша, шушы ялкаулылык белән көрәшә, ә менә кайберәүләр шушы теләкләрен тормышка ашырыр өчен юллар эзли. Шушы юлларның берсе берәрсенең муенына менеп атлану. Һәм шул берәрсе дигәне моңа артык каршы булмаган хатын-кыз булып чыга. Икенче сәбәп бераз тирәнрәк. Һәм аның психологик шартлары бар. Гаиләдә, бигрәк тә хәзергеләрендә балалар ата-аналарын алары өчен барысында табучы, эшләүче итеп кабул итә. Тәрбия белән күбрәк ана кеше шөгыльләнгәнгә, бу ярдәмне ул әлбәттә анадан күрә. Әни уенчык алып бирә, әни киендерә, әни ашата, әни эшертә. Шуңа өстә балалар бакчасында да, мәктәптә дә аны кайгыртучы, укытучы, тәрбияче күбрәк хатын-кыз була. Һәм ир бала моны сеңдерә. Хатын-кыз кулыннан төрле файдалар алырга яләнгән малай нинди фикергә килә? Үзенә кирәген алыр өчен шушы хатын-кызга охшарга, аның симпатиясын яуларга кирәк. Ә инде үсеп, олылар тормышына аяк баскан бу инфантил егет үзенең җилкәсенә төшкән йөк һәм хатын-кыз тарафыннан килгән конкуренция белән көрәшер дәрәҗәдә булмый. Социологлар белдерүенчә, алар белдермәсәләр дә белә идек инде без. Хатын-кызлар күп рольләрне үти башлады. Тормышның барлык диярлек өлкәләренә керде, аларның белемнәре артты. Ә ир-ат мондый мөстәкыйль хатын-кыз янында гомумән югалып кала. Башта югалып кала. Аннан хатын-кызның аннан күбрәк эшләве, җаваплы булуы белән килешә. Аннан ул тынычлана. Хатын-кыз күбрәк эшләүгә, җаваплы булуга, гаиләне һәм гомумән аны тәэмин итеп торуга ияләнә. Ир-ат пассивлаша, чын альфонс һәм манипуляторга әйләнә. Бу ситуациядә хатын-кызның да гаебе юк түгел дип әйтер идем. Чөнки актив, тырыш хатын-кыз мондый иратны гаилә, балалар һәм гомумән үзе өчен җаваплылыктан читләштерә. Ә мондый иратка шул гына кирәк тә хатын-кызларга мөнәҗәгать. Асрамагыз альфонсларны. Аларны үз яннарыгызга җибәрмәгез. Сезнең бу гамәлләрдән алар үрчи генә. Әлбәттә, иң зур гаеп барбер иратның үзендә. Хатын-кыз мөстәкыйльлеге зур булса да үзендә ышаныч тап, чын ир-ат сыйфатларын тәрбиялә, булдыр, алар өстендә эшлә. Чын ир-ат хатын-кызны яклый, саклый, аны тәэмин итә алуы белән горурланырга тиеш. Бу процесстан ниндидер бер ләззәт кичерергә тиеш. Һәм киресенчә, үзенә карата хатын-кыздан бу әйберләр килә башласа, аңа уңайсыз булырга тиеш, аңа уят булырга тиеш аңа. Үзегез өчен һәм якыннарыгыз өчен җаваплылык алырга әзер булган чын ир-атлар булып калыгыз. Һәм ышандырганча конкурс. Минем кулымда
Baryonyx аквапаркына 3 кешелек чакыру билет. Конкурсның шартлары бик гади. Әлеге видео ошаган булса, ошамаган булса да лайк куегыз һәм иң мөһиме, без бүген сөйләшкән тема буенча фикерләрегезне комментарий рәвешендә языгыз. Һәм тагын бер кичкенә генә шарт, әлеге шарт миңа шушы билетларның бәяләрен каплар өчен кирәк. Аста мин күрсәткән Барс Media Фасад дигән аккаунтка языл. Барыгызга да игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Алга таба нинди тема буенча сөйләшүләр күрәсегез килә, шулай ук язып җибәрсәгез була. Әлеге видеоның тоташ вариантын сез минем YouTube каналында таба аласыз, сылтама минем Instagram профилимдә.